Безнең көрәшебезне бик каты яраталар. Хәерле көн. Без Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы оештырган көрәш турнирына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Шәйхетдинов Хәлил Хәмит улы, Татарстан спорт министрының беренче урынбасары, көрәш буенча атказанган спорт остасы. Таһиров Марсель Шәрипҗан улы, Татарстан көрәш федерациясенең башкаручы директоры, көрәш буенча атказанган спорт остасы. Хәйретдинов Айдар Фуат улы, Муса Җәлил бәйгесенең 10 мәртәбә җиңүчесе, көрәш буенча атказанган спорт остасы, Балтач районы башкарма комитеты җитәкчесе. Нургалиев Раил Ренат улы, билбау көрәш буенча халыкара класстагы спорт мастеры, милли көрәш буенча Татарстанның атказанган спорт мастеры, билбау көрәше буенча 11 тапкыр дөнья чемпионы, Муса Җәлил бәйгесенең 9 мәртәбә җиңүчесе. Шулай бит? Хөснуллин Илнар Хәлил улы, Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире урынбасары. Беренче сорау, Хәлил Хәмитович, сезгә. Менә башка шушы көрәш турнирлары арасында шушы бәйгенең нинди урын алып торганы хакында әйтеп китсәгез иде. Сез ничек бәялисез? Хәерле көн, мөхтәрәм безнең журналистларыбыз, коллегалар, дуслар. Дөрестән дә инде безнең герой шагыйребез Муса Җәлил турниры, Ватаным Татарстан газетасында уза торган көрәш бәйгесе иң дәрәҗәле, иң югары бәйгеләр дип саныйбыз без. Хәтта соңгы елларда инде без хәзер дөнья беренчелекләре үткәрә башладык көрәш буенча. Әмма ләкин безнең без көрәшкән чорда һәм көрәшчеләр телендә дә, көрәшчеләр фикере буенча да Муса Җәлил турниры иң көчле көрәш бәйгеләренең берсе булып тарихка керде һәм ул дәвам итә. Чөнки бу бәйгенең тарихы да зур, хәзер 59 нчы тапкыр үткәрәбез. Бу бәйгене төрле вакытларда, катлаулы чорларда да сакланып кала алды. Мин инде рәхмәт әйтәсем килә Ватаным Татарстан газетасына, аның редакторларына, төрле еллар эшләгән, игътибар биреп, моны хөкүмәт уровеньда саклап кала алганнарына. Билгеле инде, федерация җитәкчеләре, менә соңгы елларда инде бик нык инде безнең Марат Гыдыш, аңа кадәр эшләгән җитәкчеләр дә бу бәйгене саклап һәм яклап кала алдылар. Соңгы елларда республикабызда бик күп спорт корылмалары төзелде. 50 нче боз сараен төзеп ятабыз. 200 дән артык йөзү бассейннарыбыз бар. Яңа заманча, яңа заман таләпләренә җавап бирә торган спорт корылмаларыбыз бар. Билгеле инде, монда төрле уен төрләре белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр бар. 131 спорт төре безнең бүгенге көндә республикабызда җәелде. Шулар арасында безнең яраткан көрәшебез. Безнең җитәкчебез Марат Гыч һәрвакыт әйтә, Көрәш ул безнең өчен сәнгать, ул безнең культурабыз, ул безнең яшәешебез, дип. Шуңа күрә без аны шул халәттә саклап каласыбыз килә. Әмма ләкин шундый менә мин әйткәнчә, бүтән яңа олимпия төрләре барлыкка килә. Яшьләрчә, теге яшьләр өчен модный, кызыклы төрләр. Яшьләребез күбрәк шунда тартыла. Билгеле, менә шул турнирлар аркасында, Сабан туйлар һәм бүтән аларга инде көрәшчеләргә зуррак шартлар тудырып, материал ярдәмнәр күрсәтеп, көрәшне саклап калырга кирәк. Һәм моның өчен бергә эшләргә кирәк. Мин бүген сөенәм, менә бүген безнең монда бик күп журналистларыбыз килүе, мин ышанам, бәйгеләргә дә килеп яктыртырсыз дип. Әмма ләкин без ни өчендер сез һәм без яктыртабыз бәйгеләрне ниндидер бер теге скандальный, ничек була бу бүтәнчә? Шау-шулы, җанҗаулы булганда гына килеп яктыртабыз. Мин моны искә кереп калды күңелгә, бер көрәш турында язгач, икенче көнне минем безнең министрлык каршында мине инде берничә Камера иртә баштан сәгать 8-дә көтеп торадыр. Хәлил Хәмич, нәрсә булды ул, ничек ул дип. Чистайдан, Азнакайдан билбау көрәше буенча әзрәк сугышып алганнар, бер 15 журналист чыга. Нәрсә булды ул, кайда булды ул дип. Раил Батыр кала или Айдар Батыр кала. Бу Раил кайдан микән бу? Кайда тәрбияләнгән микән бу? Буларның әти-әниләре кемдәр микән? Нинди шартларда яши бу? Ничек тормыш алып бара? Бу егетне күрсәтеп, бүтән егетләргә дә шушы егет аркылы көрәшебезне таныту турында беребез дә эшләмибез һәм уйламыйбыз. Безгә бөтен җирдә тавыш кирәк, кызык кирәк, тамаша кирәк. Минем теләгем шул. Мин күптән түгел генә менә концерт булды безнең туган авылыбызда. Безнең Фирдүс Тямаев кайтты. Шунда мин әйттем, Фирдүс, хәтерләп кал, Россиянең бик күп авыллары, әй, Татарстанда бик күп көрәш үсә торган авыллар бар. Балтач районында бик бер башта кеше көрәшләр. Әмма мин әйтәм, безнең Шыңар авылы кебек көрәшләр бүген бер генә авылда юк. Шунда ул Раил Нургалиевны искә алды, башкаларны искә алды. Әгәр дә без бөтенебез менә артистларыбыз да, бүтән кешеләр дә мөмкинлек чыгып, көрәшләр турында, барган җирләрендә, күргән җирләрендә сөйләсәләр, яктырсалар, безнең көрәшебез юкка чыкмас дигән өмет белән яшим мин. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Марсель Шәрипҗанович, әйтеп китсәгез иде, менә бу бәйгенең быелгы ниндидер үзенчәлекләре бармы? Ничек оештырылды? Хәерле көн. Хөрмәтле журналистлар. Беренчедән мин бик шат сезнең белән күрешүемә. Бу безнең инде традицион бәйге. Монда яңалыклар дип нәрсә дип әйтергә? Беренчедән моңа зур нилеге шунда, әз генә бит ул бер айга тоткарланды. Халыкта төрле сүзләр чыкты, үтәме, үтмиме? Но без календарь план буенча бөтен ярышларны да үткәреп килдек. Менә хәзер Муса Җәлил белән без калган ярышларны тигезлибез. Бусы беренче дип әйтер идем. Аннан соң Хәлил Хәмитовичның сүзен көчләндереп әйтә алам инде мин. Бу ярышларда мин бер 20 ел көрәштем үзем. 4 тапкыр җиңүгә ирештем мин, бер 5 тапкыр икенче калдым мин, өченче тапкырда калдым. Монда җиңү бик зур әйбер ие бу. Шуңа күрә анда менә безнең сезгә бик зур рәхмәт, журналистларның информацияләрен укыдым мин. Интервьюларда барда бүгенге көрәшчеләр дә шул ук сүзне әйтә. Бу ярыш безнең башка ярышлардан үзенең статусы белән аерыла. Ул нәрсә белән бәйледер? Әгәр дә Илдус Илдарханов турында әйтеп китсәм урынлы булыр. Ул моннан 30 ел, 40 ел менә мин әз генә бу әйберләрне тарихын карап утырдым. Ул даже язып барган кем белән кем көрәшкәнгә кадәр, кем финалга чыга, кем ни. Бик зур эшләнгән үз вакытында безнең реклама, информация үз эшен эшләгән. Татарстан беренчелекләре менә Муса Җәлилдән соң элек үтәдер ие. Ул ярышларга без икенчерәк киләдер ие. Анда катнашучылар саны да кимрәк ие. Менә мин Муса Җәлилдә көрәшкәндә примерно 30 кеше көрәшәдер ие. Татарстан беренчелегендә ул вакытта 10-15, ахырдан билгеле Татарстан беренчелеге үзенең дәрәҗәсен алды. Быелгысы ярышлар да шулай ук тагын бер әйбергә басым ясап әйтәсе килә, открытый үткәрәбез. Башка өлкәләрдән килә икән бернинди чикләүләр юк. Аннан соң командалар 2-не куя ала икән, 3-не куя аламы, тоже бернинди чикләүләр юк. 2 команда куеп 3-4 артык кеше була икән, тоже кертәбез. Чөнки алар районында чемпион була алмаска может, барып көрәшәсе килә аның. Моны мин көрәшче буларак беләм. Чөнки 2 генә элек рөхсәт ителәдер, 2 генә виста куеп буладыр, хәзер бу әйберләргә ачык юл. Аннан соң инде тагын тамашачыга күңеллерәк булсын дип инде быел теге лотерея да оештырып барырга тырышабыз. Монда 20 бүләк каралган. Менә кыскача шушылай, шушылар. Безнең инде иртәгә башланып китә. Була безнең, сезне чакырамын да килә алсагыз, сәгать беренче ярда фәнни техник конференция була. Монда традициягә кертеп киләбез без улай белән. 2 иртәгә Кукмара белән Кайбыч районнары чыгыш ясый. Гомумән, бүгенге көндә көрәшнең торышы, тарихы, үткәннәр и киләчәктә безнең төп максат, менә шушы ярышлар безнең бик каты массабызны күтәрергә ярдәм итә. И динамика, менә берничә район буенча гына әйтеп китим, шул ук беренче Теләчедә булган идем мин. Теләчедә 10 елда мәктәптә укыган 2000 бала. Бүген укый икән 1200 генә. Мамадышта булганда, Мамадышта 3 ел элек 5500 бала укыган. Бүген калган ул 4000 генә. Менә кереп китсәк, безнең менә мин Балтач районының башкарма комитет җитәкчесе белән бергә утырам. Бер генә районда мин бу әйберләрне өйрәнергә тырыштым. Бар туу, үлү дигән. Бер Балтачта гына безнең развитие килеп чыга. Калганнарда бөтен ниләрдә безнең кими. Шуның өчен шушы дәрәҗәдә тотар өчен безгә бу ярышларны киңәйтергә кирәк. Бөтен нинди мөмкинлек бар, бөтен мөмкинлек белән эшләргә. Менә кыскача шулай. Бу юлы быел көрәшчеләр күпме, ничек, нинди динамика күзәтелә? Күзәтелә, былтыр булган 391 кеше, быел шул тирәдән ким булмас дип ышанабыз инде, болай сөйләшүләр буенча шулай булырга тиеш. Күрше республикаларда киләбез диде бит инде. Башкортлар, Самарларны да чакырдык, Саратовларны да үткән атна гына яшьләр балалар арасында Россия беренчелеге булган иде. Шунда сөйләшүләр алып бардык. Ничә регион әлегә теләк белдерде? Бер 5 регионның киләсе килә. Килеп карап, чөнки шулай аралашып, көрәшеп кенә нитеп була, келәмдә күрсәткечләргә ирешеп була. Рәхмәт. Айдар Фатович, менә сез бу көрәшләрдә үзегез дә катнашкан кеше, көрәшчеләр арасында менә ничек моны бәялиләр, бу көрәшләргә караш нинди бу турнирга дип әйтик. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, көрәшкә битараф булмаган шәхесләребез. Чыннан да менә беренчесе бу көрәшне Муса Җәлил бәйгесен бүгенге көндә менә шулай югары дәрәҗәгә җиткереп сөйләшәбез икән, инде ул аның бәясе югары дигән сүз. Без әле бер ярыш алдыннан да болай җыелган алган юк иде шулай бит. Но бәйгенең дәрәҗәсенә килгәндә, менә без көрәшкәндә инде кешенең титулын шушы Муса Җәлил турнирын ничә тапкыр откан, шуннан чыгып бәялиләр иде. Менә мин көрәшә башлаганда инде иң күп тапкыр откан аны Фидел абый иде, Шакиров, безнең якташыбыз. 5 тапкыр откан. Ялгышмасам шулай бит, менә 5 тапкыр шушы 6-мы Муса Җәлил турнирын откан Фидел Шакиров бар. Һәм аңа тиңнәр юк дип безгә аны үрнәк итеп күрсәтәләр иде. Чыннан да инде әзерлек тә безнең шушы Муса Җәлил турнирына районда, менә башка ярышларга караганда күпкә ниндирәк җитдиерәк карала иде, команда туплау, әзерлекләр оештыру, тренировкалар беренчелегенә, Россия беренчелегенә без алай әзерләнеп килми торган, ә менә Муса Җәлил турнирын без отарга дип икенче төрле рух белән әзерләнеп килә торган идек. Шуңа күрә мин аның бәясе зур дип билгелим. Һәм инде ул киләчәктә дә шулай булып калсын. Сүз дә юк инде, хәзер дөнья чемпионатлары үтә, Россия беренчелекләре үтә. Шуңа да карамастан бу турнирдан бәһасен югалтырга ярамый. Һәм шулай булырга тиеш тә. Чөнки без герой шагыйребез Муса Җәлил исеме белән дә тиңлибез бит инде. Муса Җәлилнең татар халкына, илебезгә эшләгән батырлыгын без онытырга тиеш түгел. Ни сәбәпле шулай ул? Ник көрәшчеләр шулай югары бәяли? Ни өчен шулай билгели, менә беренчедән әйттем инде, Муса Җәлил исеме белән дә бәйле булуы белән. Һәм инде ул элеккеге вакытта чорда бит инде безнең Россия беренчелекләре, РСФСР беренчелекләре булган, ул менә ачык турнир булган, монда төрле регионнан килеп көрәшчеләр көч сынаша алган. Шушы турнирда җиңү инде ул зур батырлык булып саналган. Һәм инде ул шулай күтәрелгән, һәм аның батырларын инде төрле яклап зурлаганнар, данлаганнар, һәм шуннан килеп чыккандыр дип саныйм мин үзем. Шул минем җавап. Чиратта сорау Раил Нургалиев сезгә. Менә сез бит инде 9 тапкыр оттыгыз, ялгышмасам, Айдарны куып узып китәргә планнар бармы быел? Исәнмесез, хәерле көн. Дөрестән дә Муса Җәлил истәлегенә үтүче бу турнир иң зур турнирлардан санала. Мин үзем дә шушы турнирны һәм Татарстан беренчелеген иң зур турнирларга саныйм. Сез әйттегез бит әле узып китәргә дип. Но ничек әйтергә, ул беренче чиратта үзеннән тора. Әгәр дә әзерлек булса, теге әлбәттә инде ничек була, шулай була инде. Сүз дә юк, әле алга таба көрәшергә. Нинди дә булса махсус теге әзерлек алып барасыз, бардыгызмы бу көрәшкә? Күпме әзерләндегез? Юк инде, мин бөтен соревнованиега да дип әйтәсе килә. Бер әзерлән, бер төрлерәк әзерләнәсең, но бу дөрестән дә Муса Җәлил исәлегенә үтүче шушы турнир серьезный турнир дип әйтәсе килә. Мин Теләче өчен чыгыш ясыйм. Без монда бит инде команда белән, командада теге сборлар бара. Дөрестән дә монда бөтен район бу турнирга әзерләнә дип әйтәсем килә. Теге монда бит инде бар командный ярышта билгеләнелә. Кайсы елда кемне җиңүдер истә калдымы бу турнирда? Кемне дә булса җиңүегез истә калдымы? Менә истә калган җиңү булдымы бу турнирда? Ну, бөтен җиңүләр дә истә кала инде. Но менә безнең Чаллыда үтә иде бу ярыш. Минем истә калганым булды. Элек кенә бит көрәш, мин дә көрәштем ахры, яшь вакытта гына. Без бит футболкаларны салып көрәшә идек яшь вакытта. Аннан соң хәзер футболка белән көрәшәбез. Без Лениз Абдуллин белән мин 80 килода көрәшеп теге 80-не отадыр, отадыр идем. Ә ул 85-тә. Мин 85-кә күчкән елны Чаллыда булды. Без бер 20 минут көрәштек, бер-беребезне, ну, сала алмадык инде аркага. Һәм безне яңадан бер 5 минут көрәштерделәр. Билләрдән, ну, футболкаларын салдырып 5 минут көрәштек. Менә бер без генә шундый әйбер булды. Менә ул истә калды. Без 15-20 минут көрәштек дип әйтәсем килә. Һәм мин җиңдем. Ул, ну, турнирны оттым дип әйтәсем килә. Истә калды менә анысы. Рәхмәт. Алга таба безнең сорауларыбыз булыр әле. Илнар, әйтеп китсәгез иде кыскача гына менә бу турнирның тарихын. Һәм менә монда бүләкләр турында әйтелде, лотерея турында әйтелде, бәлки шуларны нечкәлекләрен әйтеп китерсез. Беренчедән, исәнмесез. Без, Аллага шөкер, Татар-информ ярдәме белән соңгы елларда әлеге зур турнир алдына шулай очрашып, матбугат конференция оештырып, безнең коллегаларга мәгълүмат бирүне гадәткә керттек. Әмма менә шул соңгы елларда узган очрашуларның бүгенгесе миңа калса иң көчлесе. Чөнки әле бер генә очрашуга да Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган Муса Җәлил истәлегенә уздырылучы ярышта җиңгән дүрт батыр җыелганы юк иде. Менә Хәлил Хәмидович, спорт министрының беренче урынбасары, 91 ел батыры. Марсель Шәрипҗанович, дүрт тапкыр җиңгән кеше. Раил жыгырып тора, менә Айдар абыйны куып тотам дип. 9 тапкыр. Һәм әлбәттә Айдар Хайретдинов, Балтач районыннан безнең легендар 90 елларның, 2000 еллар башы легендар көрәшчесе. Инде яңалыкларга килгәндә, әлбәттә, барысы да гадәттәгечә. Бик зур рәхмәт спорт министрлыгына, чөнки ашаган белми, тураган белә. Без инде күбрәк бу ярышның традицион ягын, традициян, гореф-гадәтен, батырларның исемнәрен саклау ниятеннән тырышсак, аның бит әле матди чыгымнары да бик зур. Бу очракта менә Хәлил Хәмидович әйтеп китте, йөзләгән спорт төре бар. Менә шулар арасыннан ничек тә көрәшкә игътибар бирергә, беренче чиратта финанс мәсьәләсендә аңа бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә көрәш федерациясе Марат Гатович җитәкчелегендә безнең көрәшчеләр, кайчак көрәш җәмәгатьчелеге менә игътибар җитмәгән сүзләрне әйткәләсә дә, мин бу сүзләр белән килешә алмыйм. Чөнки монда зур суммалар һәм бик зур ресурс, көч, тур команда белән эшләү мәшәкатьләре турында сүз бара. Яңалыкка килгәндә, быелгы турнирның иң зур яңалыгы миңа калса, аның кабат Казанга әйләнеп кайтуы. Чөнки 2005 еллардан соң ул Чаллыда, Әлмәттә, Биектауда, Зәйдә, Актанышта, Минзәләдә булды. Һәм кабат Казанга әйләнеп кайтты. Иң зур яңалыгы шул. Марсель Шәрипҗанов әйтте бугай, Шәрипҗанович әйтте бугай, ялгышмасам, бу бүләкләр уйнату турында. Монысы да безнең, без бит инде сөйлибез, көрәшкә ничектер тамашачыны җәлеп итү юллары дибез. Менә Айдар дустыбызның ярдәме белән 200 сумга билетлар сатып, күпмедер дәрәҗәдә яраткан көрәшчеләре җиңелгән очракта да тамашачы һич югы матди бүләк алып кайтсын дигән нияттән менә шундый бүләк уйнату булачак. Билетларны көрәш сараенда алып була һәм Манзара Про сайтыннан да алып була. Әлегә шул. Нинди бүләк? Икән, әйтәсезме? Бүләкләр матур бүләкләр. Бүгенге көндә сез вазгыятьне күреп торасыз. Һәр бүләкнең кыйммәте арта бара көн саен. Ул җомга көнне тагын да кыйммәтләр Бүләкләр бик бытовой техникалар, телевизорлар да Айдар, хәер. Телевизор бит, Телевизор, холодильниклар, бөтен хәзер бәяләре арта, көннән-көн смартфоннар. Телевизорлар өстән дә күрсәтә, астын да күрсәтә вообще. Современный. Менә алтын. Көрәшчеләргә беренче урынга менә Марсель искә төшерде, 50 мең, икенче урынга 40 мең, икенче урын 30 мең акча акчалата. Рәхмәт сорауларга. Сез сораулар әзерләгәндә Раилгә бер сорау бирәм әле. Килде, бергә утырып килдек, әйттем, шул сорауны бирәм. Әйтәм, халык алдында җавап бирдем. Мин аны җавап бирсәм, әйтәм, онытылып калыр. Раил, менә һәр кешенең хыялы була, шулай бит, син дә беренче хыял булгандыр. Бер тапкыр җиңәргә Муса Җәлил Татарстан чемпионатын менә сорау бирделәр, 10нчы тапкыр хыялың бармы, ничәнче дип. Синең ничек хыялың? Тагы бер 3 ел көрәшергә, бер ел көрәшергә, или ничек шулай бара, шулай барамы? Ничек шулай бара, шулай барамы? Или Айдар абыең Хәйретдинов кебек хитрый булып җиңеп бер яхшы турнирда китәргәме менә. Кешенең һәрбер ни бар, миннән сорыйлар аны, Раил ничек көрәшә, кайчан кадәр көрәшә. Или берәр теге дөнья чемпионатын җиңеп, егетләр булды дип. Шундый менә синең уйларың ул темага ничек ул сорауга, син ничек җавап бирәсең? Менә бер сорау. Күпме тагын көрәшергә? Или пока әле сәламәтлек мөмкинлек бирә, әле җай бар, шул көрәшергә ничек менә шулай. Чөнки соңгы елларда төрле көрәшчеләрдә төрле фикер бар ул. Сез инде көндәшегез Радик Сәлахов белән сезгә уңайсызрак та көндәш дип аңлыйм инде мин аны көрәшче буларак. Ну, сезнең вес аермасы да 15 килограмм. Бәлкем ул элекке вакытта без көрәшкән чорларда 15 килограмм сизелмәгәндер дә, или уңайсыз көрәшче булгач 5 килограмм да бәлкем силәдер. Соңгысында менә мин беләм, ул чистага салды сезне, бүтәннәрендә инде сезнең тавыш белән шунда то береге җиңә, то икенчеге җиңә. Шундый бетә торган иде. Менә хыял була бит инде ул хәзер. Или бер ялт иттереп җиңәм дә бер китәм турнирда, менә нинди уй сезнең? Мин беренче чиратта Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәтлемен, әти-әнигә мине тудырганга. Мин Аллаһка шөкер, теге сез әйттегез бит хыял дип. Мин үземнең бөтен хыялларны тормышка ашырдым. Аллаһка шөкер, теге яраткан хатыным, балаларым, көрәш карьерасында бөтенесе дә Аллаһка шөкер, нәрсә теләдем, үзем нәрсә теләдем, мин аны теге 3 тапкыр булса, 3 тапкыр арттырып үтәдем. Минем отасы әйберем калмады, Аллаһка шөкер. Мин просто ничек әйтергә, миңа ошый, мин көрәшнең фанаты дип әйтәсе килә, теге җаным, тәнем белән бирелгән кеше. Мин телим башка, менә баш, честный булды көрәш. Теге менә судьялар да теге мин күрәм, судьялар төрле вакытта что күренеп тора. Дөрес судья итмиләр. Кемне тартырга кирәк, менә кемне нитәргә кирәк, шулай эшлиләр. Просто ну төшереп калдыралар. Просто менә ничек бара балалар арасында да күренә. Мин хәзер уйлыйм менә, мин тоже менә балалар арасында ота алмадым. Оттым бер-ике ярышны, ничек әйтергә, ну менә 20 ничек анда теге үткәрелә бит, ничек әле ул? Юк, Актанышта түгел, ничек теге Юк, 20 команда гына теге ничек әйтәләр әле? 20 Әйе, менә шулай бер оттым, икенче калдым. Ә гел җиңеләдер идем. Активно, юк, аны әйтмәдем, ничек әле менә теге. Юк. Юк, турнирны әйтмим мин. Әйбер кыза башламадым, теге ничек, нидән ул? А? Юк инде, ансы, ансы икенче ни, теге ни үтәч әле, ничек оныттым инде. Бригетка түгел инде. А? Көрәш инде, көрәш. Мин, мин, минем әйтәсе килә. Мин бер генә икенче урында калдым бу арасында. Теге ни, ничек әйтергә соң, 20 команда гына көрәште, бөтен Татарстан түгел дип әйтәсе килә. Ну, беренче президент 20 команда гына. Ул Актанышта була торган, без син хәтердә хәтердә бит, бер теге иске УАЗик машинасы белән утырып кайттык, ятып шунда, скорый машинасында. Без шунда бардык бит, син шунда җиңдең, икенче калдың. Анда 20 команда гына алына, чөнки Актанышта урнаштыру да булмый. Или 20 команда беренче президентыбыз республикабызның Минтимер Шәрипович призына үткәрелә ул Актанышта. Шунда барган икрай, шуны сөйлисең син. Шулайдыр. Минем әйтәсем килә, бу арасында көрәшкәндә мин күбесенчә активностька җиңеләдер идем, активность. Но анда Хәлил Хамидович, сез безнең главный тренер идегез Теләче районында. Сезне карамакта инде дип әйтәсем килә. Сезнең рәхмәт. Сез аңлыйм мин, шуннан чыгып. Сезгә рәхмәт, что безне өйрәттегез менә шушылай. Әгәр дә сез өйрәтмәгән булсагыз, безгә дөрес, дөрес юнәлеш бирмәгән булсагыз, мин шушылай чемпион була алмас идем. Рәхмәт минем тренерларыма дип әйтәсе килә. Беренче тренер Марсел Хатыповичка һәм минем монда Казандагы тренерга Вакыйф Дәүләтшинга бик зур рәхмәт дип әйтәсем килә. Көрәшкә килгәндә мин теге судьялар белә, бөтен судьяга да минем, минем мин аларга беренче сүз дөрес судья итегез. Теге честно булсын судейство дип. Менә карап торасың, балалар арасында, балалар арасында теге ни көрәшкәндә дә балалар көрәшә бит. Анда менә ничә кеше Татарстан чемпионаты булып үтте? 2-3 возраст. 600 көрә, 600 ләп көрәшче көрәште дип әйтәсе килә. Но авыр сүз дә юк. Судейство менә дөрес булсын инде дип әйтәсем килә. Ә миңа килгәндә көрәшкә, мин әле пока Аллага шөкер теге сәламәтлегем бар. Теге мин әйттем бит инде, үземә куйган максатны мин үтәдем. Аллага шөкер, алга таба да әле мин туктарга уйламыйм. Әйбәтләбрәк шөгыльләнеп, әйбәтләбрәк. Минем әле алга таба да отасым, җиңәсем килә. Әле шөгыльләнә дә башлыйм ди әле, әле шөгыльләнә, әле шөгыльләнмичә. Алла бирсә, башлыйм. Атас абый, аның мин якынрак белгәнгә нәрсә әйтелергә теләгәнен судьялар буенча журналистларга мин расшифров итеп теге чәйнәп бирәм. Раилнең әйтәсе килә, мин аны үзем дә карап торам. Мин судьяларны яманлый алмыйм, әмма ләкин ике кеше көрәшче көрәшкән вакытта, анда әле тагын бер 30 секунд бар, 1 минут, ниндидер бер кисәтү дип шунда нәрсәләр шунда ярым шиле ни белән генә бер көрәшчене төшереп калдыралар. Ул Радик та төшеп кала, Раил дә төшеп кала. Андый көрәшләр булганда җиңгәне җиңгәнен белсен иде, җиңелгәне җиңелгәнен белсен иде. Менә кайбер шундый көрәш, ике көрәшче арасында көрәш бара, җиңгән дә аңламый нәрсә өчен җиңгәнен, җиңелгән дә аңламый. Менә алар берсе дә теге үпкәләмәсләр, әгәр дә бер балл аермасына кадәр килсә, ул анда инде мондагы келәмдәге судья дирижер булырга тиеш. Менә оркестрга ул кулны или күтәрергә төшергә, ул болар белән идарә итәргә кирәк көрәшләрне. Көрәшләрне көрәштерергә тиеш. Безнең кайбер вакытта җитеп бетми менә шушы әйбер. Кагыйдәдә язылган анда кисәтү. Теге күреп тора бит инде, кисәтү бирмәскә дә була. Андый мондый ситуация бар, спорныйрак. Аның теге команда вәкиле дә кычкыра әле келәм янында. Любой ценой теге бу көрәшчене төшереп калырга көндәшен кычкыра башлый. Ятты бит инде, тегеләй әйтте бит инде, былай әйтте инде. Бер генә спорт төрендә дә юк. Менә дзюдода да юк, ирекле көрәштә дә юк. Беркемдә бер анда да мин карап торам, аңлашылмаган әйберләр бар. Бер генә команда вәкиле дә кычкырмый анда, көрәшчедә канәгатьсезлек белми, берсе-берсе җиңгән чайга көрәшчеләр бар. Дзюдода менә монда булды алтын шлем турнирлары. Әйтәм, күпме көрәшчеләр булар? Бер 15 минут көрәшчеләр бар. Норал көрәшчеләр, берсе теге азаримы, вазаримы беренче булган чайга көрәшчеләр. Ә бездә бер нине уйлап чыгарабыз да, шалт төшеп кала. Аннары бу кычкырып йөри инде келәм буенда. Раил, менә судьялар тегеләй дип. Раил булмаса, бүтән көрәшче кычкырып йөри. Менә бездә шундый әйбер бар, кызганычка каршы. Рәхмәт. Сораулар акча. Әй, алмасын. Беренче сорау, менә бу теманы дәвам иттереп, Хәлил Хәмитович, чыннан да без Марсель Шәрипҗанов белән дә соңгы ярышта сөйләшкән идек моны. Без инде әкренләп китә башладык моны, дөресен генә әйткәндә, менә бу хөкемдарларга басым ясау дигәннән. Чөнки шул ук өч хөкемдар утыра, видео кабатлаулар бар. Видео кабатлаудан соң да бөтенесе җыелып хәл иткәннән соң кайбер команда вәкилләре килеп, инде үз сүзен әйтә. Монда бит инде ниндидер теге карарлар булырга тиештер ул вәкилләргә карата. Бу чыннан да менә сез әйттегез, башка спорт төрләрендә юк ул дип. Бу безнең көрәшне бизәми һәм моннан инде миңа калса китәргә кирәктер. Икенче сорау. Икенчесендә беренче сорау. Әйе, Марсель Шәрипҗанович, менә Муса Җәлил истәлегенә дидек, Муса Җәлил шәхесенә нинди игътибар биреләчәк? Без беләбез, монда инде ачылу тантанасы да әзерләнә. Хәзерге буын вәкилләренә, бигрәк тә көрәшчеләрен нәкъ менә теге тарихи яктан да әзрәк баетасы килә иде. Менә шул уңайдан ниндирәк эшләр башкарыла? Беренче сорау, теге беренчесе менән бик кызык әйбер инде. Безнең ярыштан нинди ярыш үткәрсәк тә, безнең только җиңгән кешеләр генә риза булып кайтып китә. Икенче урында калсан риза булып булмый. Раилме ул, ниме? Монда бер әйбер бар. Әгәр дә кеше сабырлы, ни булса, дәшмичә бер нәрсә дә әйтә алмыйсың инде. Но инде турыдан-туры билгеле нитсәләр, дөрес бирмәсәләр инде, бусы икенче сорау. Менә мин иманым камил дип саныйм. Ничек башлана бу? Баштан аңлатып күрсәтәм. Киләләр, язылалар, мандатный комиссия дип. Шуннан соң жирәбә, карточка белән жирәбәне ясыйлар халык алдында. Кем белә кем көрәшәсен белә бөтен кеше. Шуннан безнең сөйләшү баштан ук менә Хәлил Хәмитович, Марат Гудовичлар белән дә сөйләштек. Без киләчәктә балл бирмичә җиңүчене билгеләргә тиеш түгел. Менә безнең әле генә балалар арасында 810 кеше келәмгә чыкты. Беренче Татарстан беренчелеге менә минем беренче ярыш инде ул якшәмбе көнне булды. Ул 21 ноябрьдә безнең 86% көрәш булган теге кисәтүләр буенча. Хәзер бу әйбер менә ярышта анализ ясадык без соңгы Татарстан яшьләре булды безнең. Шушы ярышта булган безнең 4 кенә шушы әйбер. Бу 4 вопроска да без вникать иттек. Чөнки кагыйдә шулай язылган, без моны берничә таныйбыз. Берсе бигрәк табитны булган, 7-гә 3 белән атып барганда Биектау белән Кукмара. Кукмараны котып барган, но ул кагыйдәгә туп-туры килә, өстендә шалт итеп җилкәсенә жаткан. Ахырдан бу 7 белән 3 белән әтсә дә. Монда берничә атып булмый. Но безнең бу авыл кагыйдәләренә, безнең, мәсәлән, минем үземә дә туры килми. Мин килеп карадым. Мин әйтәм, җегетләр, ничисез дип. Тавыш чыгармыйча гына инде. Алай түгел бит дип. Миңа 10 судья җыелып, китапларны чыгарып, Әүхәт кита, Әүхәт Хәлим, Хәлимич китабын чыгарып салды, нәкъ шулай язылган. Өченче кисәтү инде. Өченче кисәтү. Шуңа күрә без бу әйберләрдән әкренләп китәбез ни. Көрәш, безнең көрәш. Менә сүз башында кемдер әйтте, судьялар начар, тренерлар начар, кем дөрес сүз әйтмиләр дип, сез нәрсә генә сөйләшсәк тә, без бу турнир буенча Россия чемпионатында булганнан соң мин шундый фикергә килдем. Без планетада беренче. Нәрсә дип сөйләсәгез дә. Беренчедән, килгән безнең ниләр буенча, саны буенча 810 кеше башка регионнардан, менә мин анда команданың вәкилләре белән сөйләштем, анда әйтик 8-10 регионнан килгән. Бер кеше, ике кеше, алар безнекеләр белән якын килеп нитә дә алмыйлар. Әле монда тагын бер әйберне әйтергә кирәк, менә шушы кергән кешеләр арасында мин бик тырышкан идем, без көрәшкән вакытта Казаннан, Татарстаннан 2 команда көрәшәдер, икене кертеп булмасмы дип. Чөнки бу әйберләр булырга тиеш количестводан алынып. Бездә шөгыльләнә 9000 кеше бу әйбер белән. Көрәш белән, 9300. Мин башта цифрга ышанмаган идем. Исәпли, исәпли, районнар буенча җыри-җыри, мин бу әйбергә ышандым. Монда керә ветераннар көрәше. 4 категориягә кереп, безнең официальный бара көрәшләр. Аннан соң тагын бер әйберне басып әйтер идем, менә көрәш темасына безнең календарный 26 ярыш үтә. Былтыр да шулай булган ул примерно, быел да примерно шулай була. Аннан соң безнең районнарда район беренчелекләре, күрше районнарны зональный дип әйтәбез инде, 250 ярыш үткән былтыр. Менә моны сын информация итеп язсагыз да була. Иң күп ярышлар үткән безнең Балтач районында. 16 тапкыр ярыш үткән. Кукмарада үткән 13. Бу әйтәсе килә, менә теге планетада беренче, башка регионнарда мондый әйбер юк. Башкортстан беренчелегенә җыелган 70 кеше. Менә без бит әле көтәбез 400-не. Целый Башкортстан. Башкортның үзендә шундый талантлы җегетләр бар. Бусы бер. Аннан икенче сорауга мин нәрсә дип әйтә алам? Безнең герой шагыйрь, патриот шагыйрь, Советлар Союзы герое, тагын бер ни бар әле аның, теге, Ленин премиясе лауреаты. Без менә Хәлил Хамитович белән ул әйберләрне сөйли башлаган идек, просто өлгермәдек без аңа. Может, киләчәктә ниндидер грантлар формасын ясап булмасмы? Әйтик, грантта катнаша ала 6-дан алып 8-гә хәтле. Монда шунда көрәшкән бер өч көрәшче булырга тиеш. Буларга без бирергә тиеш направлениесен, темасын шуларга язып, шуны защищать итеп, бу журналистиканы, ниләрне, безнең тарихны да нитәргә, киңәйтергә дип әйтим. Может, киләчәктә без ул әйберләргә керләп керербез. Быел аңа практически без өлгермәдек. Без бит башта февральдә була дип әзерләнгән идек инде. Теге грантны тегеләй болай гына бит өч көндә генә ясап булмый аны. Ә фактически нидә, Хәлил Хамитович, онытмасагыз, Марат Бутовичта бу әйберләрне без исәпләп сөйләшеп караган идек. Ачылыш вакытында Муса Җәлил турында бар әйтелеп кителә бит инде. Әйтелеп, әйтелеп кителә. Без анда быел 45 кешегә номинация әле киметтек, чөнки бер награда өлеше генә безнең чыга 60 кешегә. Хәзер теге 14 кешене аласы булды, вакыт буенча сыешмыйбыз. 45 кешене без шушында халык алдына чыгарып, шунда теге по номинациям, 7 номинация буенча бүләкләр, ниләр тапшыра алдык. Ачылыш тантанасында Муса Җәлил турында әйтелеп кенә кителми, махсус театраль тамаша әзерләнә һәм махсус безнең ГТРК дагы дусларыбыз ярдәме белән махсус ролик төшерелә. Чөнки көрәшчеләр килеп, көрәшеп кенә, аралашып кына түгел, күпмедер дәрәҗәдә элеккеге батырларын да искә төшерсен һәм әлеге бәйгенең үткәрү мәгънәсен дә аңласын дигән теләк белән. Аннан тагын бер генә сүз, тоже яңалык ма инде ул, безнең ул көнне федерация президиумының федерация утырышы, бу иң югары орган инде. Ул оешкан тарихка килсәк, ике мең дә беренче елда, федерация уже оешкан туксан җиденче елны. Менә шушыннан бирле монда теге яңару дигән әйбер бара, процесс постоянно булырга тиеш. Хәлил Хамитович, ул турыда сез әйтсәгез дә була инде. Безнең ул ике төрле категориягә бүленәчәк, беренче ниләр, икенче ветераннар. Менә безнең сәгать унбердә беренче шоу була инде. Ун икедән нигә хәтле безнең Фарих Хамидович, нинди була ул әле? Аннан безнең открытие була. Биреш була 12-дән 12-дән 12:45-кә өйлә обед була. Аннан соң дәвам итәбез. Аннан соң открытие, аннан соң көрәш дәвам итә инде. Рәхмәт. Радик. Син сорайсың, юкмы? Кем бар? Әйдә, Илназ сорасын. Хәерле көннәр. Мин бер теманы кузгатмакчы булам, легионерлар темасы. Чөнки бу 2000 елларда бик шаулап алдылар инде. Әлмәт командасы, мәсәлән, легионерлар туплап яхшы күрсәткечләргә ирештеләр. Һәм соңгы елларда шулай ук бер команда легионерлар туплый башлады. Шуңа карашыгызны тагын бер тапкыр ассызыклап китсәгез иде, мин бәлки Айдаргадыр инде бу сорау. Син, мәсәлән, көрәшче буларак, башка командада чыгыш ясап, ул команданың күрсәткечләрен күтәреп, үзеңнең туган районың күрсәткечләрен түбәнсетеп була инде бу очракта. Бу мәсьәләгә ничек карыйсың? Бу сорауга ике яктан килергә мөмкин. Беренчесе инде мин менә монда утырган журналистларга әйтәсе килә, Балтач районыннан безнең Муса Җәлил турнирында иң күп тапкыр кубок алып кайткан, җиңү яулаган район, 13 тапкыр. Безнең районнан әле уза алган район юк. Нинди генә легионерлар җыеп, командалар туплап килсәләр дә, без моның белән горурланабыз. Һәм инде әйтергә кирәк, бүгенге көндә республикада үтә торган ярышларга үз көрәшчеләре белән генә килә торган район ул Балтач районы. Үз районда туып үсеп, үз көрәшчеләре белән килгән район, бердән-бер район. Һәм инде безгә бүгенге көндә чыннан да урын алганда көрәшергә туры килә менә шул. Әлмәт белән дә бүгенге көндә Лаеш районы бик каты җыя, Теләче районы безне инде моны башлап җибәргән шулай бит инде, легионерлар җыю белән. Шуңа күрә безгә теге көндәшләр көчле дип әйтергә кирәк. Легионерлар җыю хисабына алар безгә каршы торалар. Менә без соңгы ярышта Татарстан беренчелегенә 4-нче калдык. Әгәр дә без легионерларны алып атсак, без беренче булган булыр идек. Легионерларны ярамый дип әйткән булсак. Но бусы бер, менә бер яктан килү инде. Без үзебезне менә чиста үзебезнең көрәшчеләр белән килә торган район дип күрәбез һәм инде без ул шулай да фактта да, һәм без үзебезнең инде бу яктан көндәшлек тигез түгел дип әйтәсе килә. Ләкин икенче ягына сорауына килгәндә, һәрбер көрәшченең үзенең көчле һәм сәләтле вакытында нәрсәдер эшләп каласы килә. Шулай бит. Бүгенге көндә менә легионер башка районга барып, үзенең сәләтен һәм көчен бәяләү хисабына акча эшләп, нәрсәдер, ул бит инде акча эшләшен бар дөресен әйткәндә, шулай бит, аңа күбрәк түлиләр монда бу районга килгән өчен. Димәк, ул үзенең киләчәктә тормышына ниндидер мая, ниндидер нигез салып кала инде. Моны ул яктан да, моны да бетерергә ярамый. Чөнки көрәшченең көчле вакыты ул бер вакыт инде. Мин бу яктан исәпләгәндә менә каршы түгел. Көрәшче инде барып көрәшә икән башка районга, но аның үзенең күңелендәгесе ничек була шулай. Ул ничек итеп кабул итә? Менә мәсәлән, мин үзем көрәшкән вакытта мине дә башка районнарга чакырдылар. Миңа квартирада тәкъдим иттеләр. Андый сөйләшүләр булды. Ләкин мин инде районнан чыгып китмәдем бер кая да. Укыганнан соң да әле мин Казанда калып эшләргә бер ун җирдә калып эшләү мөмкинлеге бар, мин районнан китмәдем, районга кайттым. Шуңа күрә моны көрәшче үзе хәл итә, һәм хәл итәргә тиеш. Монда бер төрле генә җавап биреп булмый. Ә инде менә балалар арасына килгәндә, балалар арасында бу әйберне бетерергә кирәк. Бүгенге көндә бу әйбер балалар ярышында да күзәтелә. Мин менә моңа шик куярга сорар идем менә монда утырган җитәкчеләрдән. Чөнки баланы прописка туган җире белән уже командасын формировать итәргә кирәк. Чөнки башка җирдән килгән көрәшче хисабына районның командасын кемдер куя икән башка район, димәк бу җирлектә көрәш үсми дигән сүз. Менә монда шик куярга кирәк. Ә зурлар арасында көрәшкә инде моңа каршы килеп булмый. Менә шул. Бу тәкъдимгә җитәкчеләрнең фикерләрен белә инде алайса. Әле Хәмитович ничек уйлый? Бу катлаулы мәсьәлә. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсың. Мин Балтач районында эшләсәм, Теләче районында мин бүтәнчәрәк сөйләр идем. Миңа шәхсән үземә һәрбер районнарда көрәшнең үсүен телим. Бәлкем ниндидер бер көрәшче Лаеш районынамы, бүтән районгамы күчеп, анда көрәш секцияләре барлыкка килә икән, или ул көрәшчеләр үрнәгендә ул районнарда көрәшчеләр үсә икән, мин каршы килә алмыйм. Әле күптән түгел Россия беренчелеге булды. Бүтән регионнар өчен безнең 12 дип Маршал Җанич әйтте, 12 кешеме көрәшче? 12. Бу 12 малай ни өчен көрәште? Чөнки безнең Маршал әйтте, 800 көрәшче көрәшче, 800 кешедән сайлап алгач, бер генә команда керә. Теге мал икенче калганның, икенче урында калган малайның көрәшәсе килә. Мин Россия Федерациясендә аңлыйм, чөнки Аларга алар үз фикерләре, аларның бүтән регионнарда көрәш булсын өчен. Безнең әгәр дә дүрт көрәшчене куябыз икән Татарстаннан, беренче, дүртенче урын алынып безнекеләр алырга мөмкин. Башкорт малайлары кереп әзрәк миш әйтмәсә, дүрт урында безнеке. Безнең, менә Марсель әйтте, безнең уже дәрәҗә икенче төрле. Безнең көрәшчеләрнең сыйфаты икенче төрле. Безнең инде, безнең менә соңгы ярышта турнир булган вакытта, Татавтодор турнир үткәргән икенче номерлы малайлар да безнең башкорт командасының беренче номер малайларын җиңеп, команда арасында җиңү яуладылар. Шуңа күрә, бәлкем аны теге командалар арасыннан бетереп, бүтәнчәрәк тә карарга кирәктер дип уйлыйм кайбер турнирларда. Менә бит без бит инде кертәбез, кем тели. Кем күбрәк көрәшче, безгә шулай файдалы. Әгәр дә ул Балтач районында була икән, икенче номерлы көрәшче, ул керә алмыйча кала, бүтән районда бар, ул беренче номерлы була ала. Монда бер кызык ни булды? Мин үзем теге кагыйдә бозарга яратмыйм. Ничектер инде бөтен кеше кагыйдә бозгач, мин дә әзрәк кагыйдә бозарга булыштым бу юлы. Ханты-Мансийский өчен көрәште Олы Шыңар авылы егете Агузянов Рифат. Миңа инде чыгалар, мин әйтәм, мин аңа кысылмыйм инде. Ну, миңа 11 кеше, күпме кеше керде бит инде, Хәлил абый, мин дә керим инде дим. Әйтәм, ярар, керер. Керде бу. Бу беренче урынны алды. Мин ни өчен кертәсе килде? Чөнки миңа видеолар җибәрделәр инде, биш. Тагын мин әйтәм, Хәлил Хәмиз генә әшәке булмас инде. Видеода карыйм инде, действительно, бәлкем Шыңар малае булгандыр инде, ике тапкыр откан, икесендә чистага кебек тоелды. Мин ике тапкыр чистага салдым, бирмәделәр судьялар ди. Мин әйтәм, алайса докажи. Менә монда кереп уларны җиңгән инде ул малайны. Ул малайны да җиңгән, башкорт малаен да. Җайга җай килеп булмый, мин судьяларны гаепләп булмый, мин судья булсам, бәлки мин дә шундый карар кабул итәр идем. Тагы бер тапкыр әйтәм. Кем күзлегеннән карыйсың, кем арбасында утырасың, шуның җырын җырлыйсың. Мин телим, республиканың һәрбер район шәһәрләрендә көрәш булсын дип. Миңа үземә теге яки бу район командасы җиңсен дигән генә караш фикер юк. Миңа чем кискенрәк була, чем кызыграк. Мин аңлыйм, Балтачның да, Теләчәнең дә гел чемпион каласы килә. Ни өчен бүгенге көндә Лаеш районына барып көрәшәләр икән ул малайлар? Аларга эш бирәләр икән, аларга эш белән тәэмин итәләр икән. Җир бирәләр икән өй салырга. Ни өчен ул көрәшчеләрне чикләргә? Мин ул фикердә түгел. Үзе әйтте Айдар, гомер буе гомер көрәшче гомере бик озын түгел. Гомумән спортчыларның хоккейчымы ул, футболчымы ул, гомере аларның спорт карьерасында кыска, хәзер травмалар да бар, бүтәннәр дә бар. Шуңа күрә аны мин каршы килергә кирәк дигән фикердә түгел. Бәлкем инде без, безнең бит бар командалар арасында стенка на стенку, ул райошларда бәлкем анда без телибез икән, кайсы районның командасы көчле, анда бәлкем прописка белән генә кертергәдер. Аны үзгәртергә була формалары. Менә Марат Гыч та әйтә, Марҗабҗан та, без барыбыз да фикердә. Ничек күбрәк көрәшчеләр, командалар килеп көрәшә ала, без шуңа шатбыз. Раил, сине чакырмалармы Лаешка? Республиканы йөреп кайтты инде. Безнең иң күп Теләчегә чакырдылар. Иң күп безнең бүтән районнар, шәһәрләр өчен көрәшкән көрәшче ул Павлик. Павлик бөтен республикага йөреп чыкты ул. Балтачка килеп җитмәде, килер әле, ул булса. Рәхмәт. Чулпан, кем? Хәтерләү искә алу дигәннән шундый сорау. Былтыр иң яхшы алым күрсәткән көрәшче егеткә Ильяс Галимов исемендәге премия тапшырылган иде. Быел ничегрәк? Булачакмы, биреләчәкме? Без ул турыда сөйләштек, Илнар белән дә сөйләштек. Ул традиция, матур традиция дәвам итә, быел да булачак. Күләме шул ук кала? Әйе, күләме шулай ук кала. Былтыр финал асыз килә, чөнки бөтен ярыштан аерып алып алу мөмкин дә түгелдер инде ул. Тик финал ярышларында иң матур көрәш күрсәткән егеткә 30 мең күләмендә, бу федерация белән безнең уртак бүләк. Былтыр моны Кукмарадан Илсур Гыймадетдинов исемле егет тотты, 60 килода бил алышкан. Быел да бүләк булачак, чөнки әйтәм бит, бу ярыш чемпионнарын ачыклау баллар бирү генә түгел, командаларны ачыклау гына түгел, күп дәрәҗәдә безнең батырларыбыз да искә алу. Ильяс абый Галимов шушы бу әлеге безнең бәйгенең рекордчылары арасында, аның 9 җиңүе бар. Искә төшереп китәбез инде, һәр 9 җиңү яулаган кешеләр арасында Раил бар, Ильяс абый Галимов һәм Илнар Әхмәтҗанов. Алар артыннан статистика кызык булса, бастырып Сергей Павлик килә. Аның 7 җиңүе бар. Раил, Менә сиңа алгарак китәргә кирәк, куып тотар булмас сине. Рәхмәт. Әйе. Тагын бер сорау. Тамашачылар бу юлы, аңлавымча, билет белән керәчәкләр. Барысы да. Юк, бөтен кеше керә. Билетсыз керә. Билет алсаң, синең лотереяда катнашу мөмкинлегең бар. Ансы аерым гына. Кергәч билет аласың син кергәндә, и алмыйча да керә аласың болай да. Бөтен кеше ветераннарны маршрут белән чакыра, аларга аерым чакыру, аерым янын юк, теге билет дигән, мәҗбүри түгел. Алмаз. Русча да әйтеп китик инде, Халил Хамидович, вот насколько оцениваете важность этого турнира, потому что, ну, особняком стоит для спортсмена в любом случае. Хотелось бы понять, почему именно борцы выделяют этот турнир среди других соревнований. Данный турнир памяти поэта, героя поэта Муса Джалиль и на призы газеты «Ватаным Татарстан» проводится 59 раз. Он имеет глубокие корни, большую историю. Когда я боролся, и в данный момент борцы теплотой вспоминают данный турнир, о его важности, о нужности. Во-первых, мы все право гордиться героем поэтом Муса Джалиль, и все, наверное, хотят быть героем, как он, и дух, и содержание данного турнира очень высокий. Всегда он был открытый, могли участвовать борцы из других регионов. Здесь очень накал борьбы между командами, между борцами, и каждый считал себя долгом выиграть данный турнир. Есть многократные, 12-кратные чемпионы, 10-кратные чемпионы данного турнира, и они все теплотой вспоминают. Даже некоторые ставят выше, чем чемпионат России. Конечно, сейчас и чемпионат мира, другие турниры есть. Но от этого у нас важности, нужности статусу данного турнира не уменьшается. Надеюсь, в этом году она пройдет тоже на высоком уровне. Большие призовые. Первое место 50 тысяч, второе место 40 тысяч, и две третьи места там по 30 тысяч призовых. И, конечно, среди участников будет зрители лотереи. Поэтому добро пожаловать. Рәхим итегез. Без русча сөйләшергә яратмыйбыз инде. Ха, безнең русча да юк. Әйе, дүрт легендар көрәшче арасында утырган Илнар Хөснуллинга сорау. Узган елмы, өченче елны әйткән идегез, китап чыгару мәсьәләсендә Муса Җәлил турнирына багышланган. Ул хәл ни дәрәҗәдә бүгенге көндә, әзерләнәме, юкмы? Мин Ялкын журналы баш мөхәрриренең активлыгына бик зур рәхмәт әйтәм. Беренчедән, болай актив булганыгыз юк иде. Рәхмәт бик зур. Көрәш. Быел сүз уңаеннан мөмкинлектән файдаланып әйтеп киттем, чөнки быел Ялкын журналы призларына беренче тапкыр тарихта көрәш ярышы узды. Әле узган атнада гына һәм 3-2 атна элек бу шулай ук тарихта кереп кала торган бер вакыйга булды. Шуны искәртеп китәсем килгән. Әйе, тарихтан да беренче тапкыр Ватаным Татарстан журналистика да килде чөнки карарга. Әйе, андый китап, Илназ, бик зур рәхмәт соравыңа. Бу монысы элек алдан әйтелгән сүзләр шагыйрь булса, монысы җитди. Без аны, Алла бирсә, 60 еллык киләсе елга бит әлеге бәйгенең 60-нчысы узачак. Шунда андый планнар бар. Җитәкчелек белән беренче сөйләшләр узды. Чөнки гадәти генә китап түгел инде, без аны ничек тә Алла бирсә дип әйтәм, чөнки без телибез, Ходай ничек бирә бит, әле ничек язган. Бераз гына заманча элементлар кертеп, ул инде лаеклы юбилейга безнең тарихыбыз сакланып калырлык матур бер басма булсын дип тырышачакбыз. Рәхмәт. Сораулар бармы? Сораулар бармы? Юк. Мин малайларга Раилләрне менә көрәшкә йөрткән вакытта җыялар инде монда бер сөйләдерим. Мин аны баянак сөйли башлаган идем, әзрәк читкә китеп ниттем концерттан. Малайларга ничек кызыксындырадыр идем. Һәр кешенең авылда бит батыр каласы килә инде. Мин батырның образын әзрәк бүтәнчәрәк сөйлидерим Раилләргә. Раилләр аны хәтерлиләр. Мин әйтәдерим, без мин үзем әлхәмдүлилләһ 10 класста батыр калырга насыйп булды үземнең авылымда. Безнең көрәшләр авылы батыр. Шунда батыр калгач инде әтинеләренә мунча ягып куялар, мунчага чакыралар. Тиз генә жуынасың да инде, чабасың клубка, дискотекага. Анда ул кунак кызлар да кайта инде, бөтен кеше кайтты. Син бит батыр бит инде, клубка атлап керүләре икенче, аралашулары икенче. Син батыр, авылның батыры. Икенче көнне иртүк торып инде чиләктән алып чишмәгә чабасың. Теге күренәсең килә, авылдан атлап йөрүләре икенче инде. Менә Башлар күтәренке. Ул батыр калуны менә Олимпия уеннарында җиңгән җиңүче кебек итеп малайларга төкерекләрен сөйлибез. Алар мин сөйләгәндә инде Раилләр албай карап утыралар. Мин әйтәм, мин шунда әйтәдер идем. Без анда 12 кеше киләдер команда вакытта. Мин әйтәм, бер икегезнең колагына гына керсә дә мин сөйләгән, мин бәхетле кеше булыр идем дип. Менә Раилләр җиңә башлагач, бүтәннәр Фатхуллин яратларында Зиябиевлар күпләре аны хәзер искә алып сөйлиләр. Мин ул вакытта бәлкем автоматта сөйләгәндер, мин кыска гына әйтим, боларга инде мин теге сочный итебрәк сөйлим. Тагы да менә батыр образын. Мин моны ни өчен сезгә әйтәм? Әгәр дә сез бу батырларны менә шулай күтәрсәгез, мин сөйләгәннән дә ялкынрак итеп, районнарда, шәһәрләрдә сабан туйлары үткәч, сабан туй вакыты ул җәй көне, отпусклар вакыты, бәлкем бөтен кеше дә укымыйдыр, теге пешек кенә булып калмасын иде. Сез аны әйләнеп-әйләнеп кайтып бу батырлар турында сөйләргә, яктыртырга кирәк менә. Менә бу безнең бурычыбыз. Мин башында ук әйттем сезгә, бу безнең спорт төре генә түгел, безнең сәнгатебез. Саклап калу монда утырган кешеләрнең генә бурычы түгел. Ул һәрберебезнең бурычы. Күз алдына китерегез, Сабан туйда көрәш юк. Менә Сабан туй көрәш, ул бит шулай булырга мөмкин. Сабан туйда көрәш булмаска может. Авылларда маршрут җәйде, балалар саны кими. Безнең бит һәрбер авылда башта балалар. Мин соңгы елларда бик горурланам һәм сокланам, шатланам. Кайсы гына районга барма, авылга, Сабан туйга чыгалар, малайлар безнең көрәшләрдә бирелгән футболкалар белән, яшел, анда кызыл, зәңгәр футболкалар белән чыгалар. Бу күрсәтә, бу районнан, бу авылдан, бу малай район беренчелегенә җыелма командасына килеп кайсыдыр ярышта катнашкан. Ул күбәя бара, җәелә бара, ул сөендерә. Менә бу шатлыклы әйбер. Мин ул футболканы күрсәм, әһә, бу көрәшә белә торган, чөнки бу мәйтәм сөлген тоткан, секциягә барган очраклы гына бу мәйтәм чыкмаган майдан уртасына. Бу безнең бурычыбыз. Шуңа күрә теге без бу якта утырганга карамагыз, без бер командада. Киләчәктә бердәм булып эшләсәк, рәхмәтле булыр идек. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Әйтәсе фикерләрегез калмадымы? Федерация нәрсә эшләде дип әйтсәгез, былтыр 1500 без ни бирдек, футболкалар, спортивкалар, көрәш формалары инде менә Хәлил Хәмитович әйтә башлаган. 15 келәм бирдек командаларга. Аннан соң быел бит инде без хәзер экваторга якынлашабыз. Беттеме әллә? Экваторга якынлашабыз. Быел да теге халыкта интерес кузгатсын өчен, быел безнең рейтингта беренче бара авиастроительный белән Новошишминский район. Кукмара үзенең позициясен саклый икенче. Аннан, по-моему, Балтач бара. Былтыргы ничек булыр дигән җөмләне кертсәгез була. Муса Җәлил турнирында без предварительный уже рейтингны чама Муса Җәлил түгел, Муса Җәлилдән соң теге Данил Галиев турнирында, ул тоже календарьга кергән. Чөнки халыкта бик зур монда кызыксыну уята икән, мин аңлый башладым. Командный беренчелек. Шәхси генә түгел. Рәхмәт. Төгәллибез, алайса. Рәхмәт сезнең барыгызга. Рәхмәт, сау сәламәт булыгыз. До пятницы.